сәгатьтә хөрмәтле минем туган теле телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары. Эфирда тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Димәк инде янәдән бер татлы, тәмле репортажны мин сезгә эшләргә керештем һәм бүләк итәм дусларым. Без бүген соклангыч талантлы, шибәрләрдән шибәр, Рәсәй күләмендә уздырылган Голос проектының финалисты, безнең горурлыгыбыз, Татарстан Республикасының атказанган артисты Эльмира Калимуллинаның концертында шибез дуслар. Әйе, дөрес ишеттегез. Эльмира Калимуллина безнең башкалабыз Уфада беренче үзенең шәхсән концерты белән кунакта дуслар. Монда инде карап торасыз, күреп торасыз дусларым үзегездә чын музыка кораллары. Монда безнең музыкантларыбыз, монда һәрбер корал бүген җанлы, тере тавыш. Һәм инде әлбәттә кабатланмас моңы белән, көчле тавышы белән Эльмира бүген безнең Өфебезне, Уфа шәһәрен таң калдырырга килде. Шуңа күрә сөйтеп кенә тапшыру сезгә бу концерттан иң кызыклы мизгелләрне әлбәттә бүләк итәргә әзер. Шуның өчен минем белән бергә булыгыз дуслар. Дуслар, Эльмира Калимуллина инде бүген үзе дә музыка коралларында уйнап, үзенең тере тавышы белән шаккатырга килгән. Әйме, Эльмира, хәерле сәгатьтә ничек хәлләрегез сезнең? Хәерле көн. Мин шундый дулкынланам. Мин әзер, мин көттәм тамашачыларны. Безнең монда ис китәрлек ут булачак. Менә күрәсез, безнең монда лампочкалар, ул теге бик шундый домашний атмосферага кешене алып кирип китә. Әйе, әлбәттә инде музыка, җырлар, биючеләр, музыкантлар. Мин Әлбәттә. Сез чынлап та Уфа сезне көтте дип уйлыйм мин, чөнки сез беренче тапкыр Уфа шәһәрендә үзегезнең шәхсән концерт белән, шулай бит? Әйе, беренче тапкыр. Миңа инде бүтән социаль челтәрләрдә язалар, без сезне көтәбез, без киләбез, без әзер дип. Мин шундый шатмын. Без дә сезне күрүгә бик шатбыз. Әлеге вакытта инде дуслар исегезгә төшәм, репетиция мизгелләре бара. Шуңа күрә Эльмира, без сезгә бүтән комачаламыйбыз. Сез үзегезнең әзерлегегезне дәвам итегез. Бездән дуслар, сез аерылмагыз. Әйе, без сезгә әзерлек мизгелләрендәге иң эксклюзив кадрларны, концерт барышындагы сәхнә арты серләрен, залдагы безнең тамашачыларның матур нурлы йөзләрен барсын да күрсәтергә тырышачакбыз. Эльмираның концертын мин ТНВда бір 5 ел элек караган идем. Шуннан бирле 5 ел көтәм. Инде исән сау булып, аны көтеп алырмын дип уйлаган идем. Менә исән сау, Аллага шөкер, насип булды. Мин аның тавышын бик яратам. Балаларымды алып килдем, шуңа күрә бүген. Эльмира, успехов желаем, удачи, зур рәхмәт. Эльмира, шундый чынлап та үземдә дулкынлану хисләре кичерәм, чөнки беренче тапкыр сезнең концертта әйме. Шундый да сез үзенчәлекле безнең инде туган тел телеканалы оештырган проектларда, башка солянкаларда шундый тәмле кунак итеп кенә инде сезне кабул итеп, шатланып, сөенеп, сезнең шундый да көчле моңнарыгызга без төренеп, тулганып кала идек. Менә әлхәмдүлиллаһ, Уфа бүген сезне кабул итәргә әзер дип уйлыйм мин. Менә безнең тамашачылар, сер итеп кенә тапшырган тамашачылар барыбер да кызыксыналардыр. Кайдан ул Эльмира, әти-әниләре, кайсы яктан, кемнән бирелгән бу хәтлек шибәрлек, бу хәтлек талант дип. Минем үземне дә хәтта ки белсәм дә, сер итеп кенә мин сез артистлар янына килгәндә һәрвакыт әзерләнеп килергә тырышам үземчә. Мин белсәм дә тамашачыларга җиткерергә кыскача гына сезнең кайдан сезнең туган районыгыз, туган авылыгыз, туган шәһәрегез, шуннан башлыйк әле сезне. Әйе, минем туган шәһәрем Түбән Кама.
Татарстанның республикасында шундый матур гына, хәзер инде кечкенә генә түгел, менә шундый безнең матур гына шәһәр. Мин анда тудым, аннан минем менә музыкага да мәхәббәтем туды. Һәм әтиәнием минем төзүчеләр. Әмма дә ләкин өйдә гел музыка яңгырады. Дәвәнием мәсәлән бик җырларга яратты, дәвәтием биергә. Менә әтием минем сер дип әйтим. Ул бер вакытта биючеләр ансамблендә катнашкан иде. Әнием минем аның менә русча әйткәндә абсолютный слух. Ул менә мәсәлән рояльгә утырса, бөтен җырлаган җырны үзе подбирать итә ала. Һәм әлбәттә инде минем апам, Алия апам, кызганычка каршы мәрхүм, ул мине музыка мәктәбенә бирде. Менә ул безнең шундый музыка фәрештәсе. Ул үзе пианист булды. Ул үзе укытучы буларак бөтен балаларга бөтен булган мәхәббәтне бирде. Һәм менә хәзер дә бүгенге көндә мин аңа шундый рәхмәтлемен. Менә шундый безнең шундый төрле гаилә. Апам музыкада, әнием әтием төзүчеләр, дәвәтием минем вообще заслуженный экскаваторщик Татарстана. Әйе, ул Түбән Каманы беренче төзүче булды ул Түбән Каманың. Менә шулай итеп, һәм аннары инде 6 яшьтә мин музыка мәктәбенә кердем, Мечта дигән. Анда 8 ел мин укыдым. Аннары тагын 2 елны мин дополнительный алдым, чөнки музыка келәтенә мине алмаганнар иде. У вас слуха нет диделәр. Вот. Ишеттегезме, Эльмира Калимуллинаның слухы юк булган бит заманында. Гомумән слухы булмаган дип әйтсәк дөресрәк булыр. Әйе. Аннары инде консерваториягә керергә дип уйлаганда, мин тагын да сольфеджио белән, фортепиано белән, вокал белән шөгыльләндем. Һәм менә консерваториягә кердем 2005 елда. Вот, консерваторияны тәмамлап, аннары телепроект «Голос» булды 2012 елда. Вот, хәзер инде 2023 елда мин бүген Уфада үземнең сольный концертым белән. Эльмира Калимуллина давно наблюдаю еще из проекта «Голос». Нравится, достойная артистка, просто потрясающий магический голос. Большое спасибо ей. Шундый да үзенчәлекле бүген ассызыклап китәм. Репетиция мизгилләре Эльмира Калимуллинаның шундый матур гына караңгылык, ул бит әйтеп киткән, өйдәге атмосфераны булдырабыз без бүген тамашачыларның күңелләренә концерт барышында дип әйтеп менә утлар бераз гына сүнгән, биючеләр, тире музыка кораллары, музыкантлар, Эльмира Калимуллина кабатлы репетиция мизгилләре бара, дуслар. Бик шундый романтик, шундый рәхәт мөхит тантанайда, дуслар. Мин шулай ук әзерләнгәндә тапшыруга бүген генә карап утырдым сезнең «Голос» проектындагы видео тасмаларыгызны, интернет челтәрләрендә сакланган. Минеке шулай булды дигән, менә әле сөйләгәнгә кастаннар, андагы сезнең тавышыгыз, андагы сезнең сынауларыгыз, әйме, Пелагеяның җылап утыруы, нишләтәсең син мине Эльмира дип, әйме, бөтен дөнья күләмгә дип әйтергә кирәк. Искиткеч чыгышлар, ничек барып эләктегез? Үз теләгегез белән менә шу проектка барыбыр да минем басым ясап сезгә сораулар бирәсе килә. Ничек барып эләктегез? Инде сынаулар аша үтәргә килде. Әлбәттә бу проектка мин бик рәхмәтлемен, чөнки ул миңа яңа трамплин булды инде минем карьерамда инде. Минем карьерамда зур трамплин булды, чөнки bir arada мин инде үзем музыкада, менә шундый масштаблы үз-үземне күрсәтү өчен шундый проект кирәк иде миңа. Һәм мин бер юлы интернетта утырдым һәм теге елларны
только менә онлайн телевидение башланды. Һәм мин беренче каналны яздым поисковикта, һәм миңа сайт чыкты. Бу сайтның менә хәзердә менә хәтерлим, кызыл итеп шундый маячок янды. Мин аңа бастым да, голос телепроекты дип язылган иде. Заявка участника. Сразу же bütün кагыйдәләр буенча заявканы җибәрдем. Әле 3 тапкыр ул аны мине кабул итмәде. Абыйыма сораулар биргән идем, ул теге форматларны үзгәртеп, bütün җырларны җибәреп, менә шулай итеп заявканы җибәрдем. Аннары миңа шалтыраттылар. Һәм мин 28 август көнне Мәскәүгә барып кастингны үттем. Анда шыгырым кеше. Ужас. Ничек мен анда түздем икән, мен белмим. Мен бармас идем. Шынап әйттем. Ул сынауларны үткән кеше буларак, сез янәдән анда кабатлап кире кайтмасыгыз. Ул елларга ул сынауга шулай бит. Юк, бармас идем. Мин бит хәзер беләм нәрсә икәнен ул. Теге вакытта инде Аллага шөкер белмәдем. Шуңа күрә шундый авантюра минем булды ул. Эльмира алайда экран аркылы, бәлки безнең шундый тамашачыларыбыз бардыр, безнең дә барып карыйсы килә, сынап карыйсы килә. Аларга сез киңәш итер идегезме, гомумән нинди фикерләрегез җиткерер идегез? Голос проектына гомумән шундый дөнья күләм дип әйтсәк тә ялгыш булмас, проектларга, конкурсларга катнашырга теләгән кешеләргә. Беренчедән, әлбәттә, кешенең әгәр дә теләге бар икән, барырга кирәк. Үз-үзеңне күрсәтергә, ул бит сынаулар безгә кирәк. Үстерер өчен әлбәттә, икенче буынга менеп, икенче баскычка менеп. Һәм ул беренчедән шундый сынау һәм нәтиҗә. Нәрсә генә анда юк бит. Анда теге эмоциялар буенча да дулкынланасың, үз-үзеңне тотасың, ничектер икенче төрле. Аннары менә беләсезме, ниндидер икенче сулыш ачыла. Һәм ул кешеләр белән аралашу. Ул bütün техник яктан менә белү, ничек кадрга басасың, нинди точкаларга, кем белән ничек аралашасың, музыкантлар белән, ул туры эфирлар, ул бит искитәрлек. Шуңа күрә әгәр дә теләгегез бар икән, әлбәттә барырга кирәк. Ишеттегезме? Эльмира Калимуллинадан Голос проектының финалисты, Татарстан Республикасының ат кызының артистынан сезгә киңәшләр яңгырады, дусларым. Эльмира белән рәхәтләнеп инде әңгәмәне дәвам итәбез, дусларым. Эльмира, әлбәттә, безнең тамашачыларны һәм мине шәхсән сезнең үзегезнең шәхсән тормышыгыз кызыксындыра. Репетицияларда шулай ук күреп киткән булды. Бәләкәчегез белән репетицияларны ясыйсыз, сәхнәгә ансыз чыгасыз, йөгереп атылып сәхнәдән чыгыштан соң аның янына тагын йөгерәсез. Шундый кайнар, матур, күңелле тормыш бара сезнең. Әйме, сез кияүгә ничәнче елны чыктыгыз гомумән? Мин кияүгә чыктым 2018 елда, август матур көннәрендә, һәм без ирем белән бергә бүген сәхнәдә, ул бүген хореограф-постановщикта, биючедә, һәм ул миңа җырлар яза. Һәм бүген берничә җыр премьера Уфага булачак, менә ирем язган. Ирегезнең исеме, фамилиясе? Евгений Ксенофонтов. Менә, дуслар, ул милләте буенча Эльмира сер булмаса кем? Урыс. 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 Аңлашылды, менә бит Эльмира Калимуллина рус кешесе белән танышып, гомумән менә әти-әниләрегезнең карашы ничек кабул иттеләр аны? Әни инде бик кайгырды, чөнки минем элек мөнәсәбәтләрем шулай ук урыс кешесе белән булды. Мин анда бәхетсез идем. Менә Женя белән танышкач, ул икенче төрле дөнья, ул икенче төрле кеше, әлбәттә. Һәм менә бер ел безнең әни белән шундый салкын сугыш булды, холодная война. Әйе. Ул үз теләкләрен әйтеп, юк, менә шулай дип булырга тиеш дип кенә мин әниемә әйттем, мин аны шундый яратам, ул мине дә ярата. Син просто аны
күрергә, танышырга сиңа кирәк, һәм син бөтен нәрсәне аңларсың. Һәм менә 1 ел үтте. Женя минем концертыма килде Казанга. Һәм инде әни миңа әйтте, ярар кызым ди, килсен ди, карарбыз. Ну, мин менә Женяга да әйттем. Мин әйтәм, Женя, сине кабул итмиләр. Мин әйтәм, менә шундый безнең шартлар бар, менә шундый хәл. Син аңа ничек карыйсың? Ул әйтте, мин гел аларны аңлыйм диде. Менә синең әниң, әтиң сине бит яраталар. Аларга вакыт кына кирәк. Мин үземне күрсәтермен диде ул. Менә шулай итеп, 1 ел азагында Женя үз-үзен күрсәтте, кеше буларак да, миңа ничек карый, ничек ул мине ярата, ничек ул мине хөрмәт итә, минем гаиләмне ничек хөрмәт итә. Менә шулай итеп үзен күрсәтте дә, һәм әни белән әти аның белән таныштылар. Әни менә беренче танышуда аны күреп, аннары миңа әйтте, кызым, мин барысын да аңладым диде. Хөрмәтле дуслар, без сезгә ничек бар шулай күрсәтергә яратабыз бит инде. Әлегесе мизгелләрдә безнең Башкортстан һәм Татарстан республикаларының халык артисты Галимов Айдар Гани улы үзенең репетициясын тамамлады. Һәм инде сез аны күреп киткәнсездер инде, аякларында да уңайлы аяк киемнәре. Әйе дуслар, артистлар инде алар сәхнәгә матур итеп сезнең янга зауыклы киенеп чыгыр өчен репетиция мизгелләрендә уңайлы киемнәр киергә тиешләр. Бүгенге көндә сезнең мәхәббәт җимешегез бар, әйме, исеме һәм аңа бүген ничә яшь? Безнең мәхәббәт җимешебезгә 1 яшь 3 ай Мурат исемен Женя тапты. Әйе. Менә шундый безнең иҗади гаилә. Мурат бик ярата музыканы, пластинкаларын тыңларга ярата. Мин бит сезгә теге юлы әйттем. Менә ул бөтен репетицияләрдә безнең белән, бөтен звукозаписывающий студияләрдә, бөтен җирдә без бергә. Әйе. Ул да инде шул сезнең юлны дәвам итсә, бер дә аптыраш булмаячак, шулай бит. Аптыраш булмаячак. Сез гомумән менә шул бала кара, бала тәрбияләүнең тәмен дә, мәшәкатьләрен дә тоеп яшисез параллель рәвештәме? Әлбәттә, тоеп яшим. Мин барысында үз-үземә теге сеңдерәм. Чөнки беренчедән мин декретта әлбәттә булмадым. Сез дөрес әйтәсез, сез хак. Балага 3 атна булганда мин инде беренче чыгышымны ясадым. Ну, хәзер инде шундый замана. Мин бик рәхмәтлемен әниемә, ул безгә булыша, кайбер вакытны булыша да алмый инде. Ну, менә бөтен җирдә Мурат минем белән, һәм инде мин әлбәттә күрәм, ничек ул үсә. Мин аның белән уйныйм, развивашкаларга, бассейнга да без йөрибез. Менә ул безнең шундый бик серьезный ул безнең. Менә күрсәгез, аның күз карашы ис китәрлек, менә шулай итеп карый ул. Мин сезне яратам, я вас очень люблю. Я в этот раз я что-то так волнуюсь. Так. Все хорошо будет. Все будет хорошо? Все хорошо. Наслаждаемся каждую секунду. Получаем кайф, я вас люблю. Давайте быть в одном порыве, в одном дыхании, чтобы все было с Божьей помощью. Супер классно. Евгения, давайте вспомним тот день, когда вы впервые встретились с Эльмирой, ваши ощущения, ваши чувства, ваши эмоции. Где это было? Где это было? Это было в Москве. У нас был общий преподаватель по вокалу. Не преподаватель, то есть у нас общая подруга, которая нас, скажем так, технически показывала какие-то нюансы, там прочее, неважно. То есть все, что связано с вокалом. И там я познакомился с Эльмирой. На тот момент она уже была в «Голосе», и я этого не знал.
То есть это было очень так вскользь. И на самом деле без каких-либо перспектив. Я просто вижу прекрасная девушка и все. То есть я не знал, кто она такая на тот момент. Вот, она не знала, кто я тоже. И как-то постепенно на поприще музыкальном мы с ней сошлись, нашли общий язык. И в дальнейшем вот как-то так случилось сейчас. Но вот первый взгляд, у вас вообще любовь с первого взгляда все-таки произошла? Или вот как-то действительно как постепенно уже узнавая друг друга, у вас появились чувства любви? Вы знаете, любовь с первого взгляда всегда нужно как будто бы оправдывать. Она такая очень вспышка, я так предполагаю. Это я к чему? К тому, что и Эльмира, и я просто отпустили ситуацию. То есть оно было как было, то есть импровизировали в онлайне, да, то есть нам было приятно общаться друг с другом, и мы не форсировали никакие события. Просто это был просто классный диалог. Общие темы, общий язык, чувство юмора — это ключевое. Оно все как-то случалось легко, непринужденно. И постепенно, вот уже мы мама с папой. Да, с чем мы вас и поздравляем. Получается, вы уже в отношениях сколько лет? И вы знаете, мне кажется, уже всю жизнь, на самом деле, потому что это нет смысла вообще это считать. Можно назвать цифры и прочее, но я всегда избегаю этого, поскольку оно предполагает какие-то рамки, какие-то паттерны, какие-то вот ракушки, можно, если эзотерическим языком, да, выразиться. Ощущение, что я с Эльмирой просто знаком всю жизнь. То есть была жизнь до, и теперь жизнь после. То есть как-то так. Hürmetli тамашачылар, сезнең каршыгызда Эльмира Калимуллинага тормыш бүләк иткән аның газиз әнисе Лилия ханым. Хәерле кичләр сезгә, Лилия ханым. Хәерле кичләр. Аңлашып булып тора инде дусларым, монда берни серләрдә юк. Лилия ханым әлбәттә инде Эльмираның бәбекәчләрен, Муратны карашырга монда килеп җиткән, Уфага тиклем килеп җиткән. Аратмадымы Лилия апа? Шуннан сүзне башлыйк әле. Әз генә арытты инде. Но Аллаһка шөкер. Көч бар, теләк бар. Кайф бар, Аллаһка шөкер. Лилия ханым, әле бераз гына Эльмираның балачагына әйләнеп кайтыйк. Аның дөньяга килгән көнен, үзегезнең хисләрегезне искә төшерик әле. 25 январьда 1988 елда 8 сәгатьтә 25 минутта килде бу бала бу дөньяга. И туганда ул бик катты итеп кычкырды. Врач алды кулына ите, бу җырчы булыр дип әйтте. Менә шул әлбәттә җырчы булды. Ничә яшьтә гомумән сез аны сиздегез, бу бала талантлы, бу баланың киләчәге бәлки җыр белән бәйле булыр дип? Ну менә сизде дип әйтә алмыйм. Без бит бөтенебез теге идә җырлыйлар, бийләр. Сеңнем минем музыка мәктәбендә укытты. Шуның өчен бу безнең ниндидер теге искиткеч әйбер булмады. Ул туганнан бирле пианино янында уйн итеп теге шулай итеп ул инде белә шундый искитәрлек, анда талант бар дип менә җырлый. Сезгә ул гади халәт булган инде. Әйе, менә музыка мәктәбендә укый башлагач, аның музыка мәктәбендә сольфеджио укытучысы, ул хорда да укытадыр яны, ул миңа әйтте: "Син беләсеңме, ничек кызың синең җырлый?" диде. Сез миңа чәчәкләр бүләк итәргә килдегезме? Мин с удовольствием бы вам бы вручил цветы, конечно, такой прекрасной девушке, но сегодня первый концерт Эльмиры Калимуллиной, поэтому мы, конечно, подарим этот букет сначала ей, а потом вам. Рәхмәт. Сезнең төркем ничек дип атала? Идегез, килегез әле егетләр, премьер вокал төркеме. Кая тагын сезнең 34 әйме? Рус шәүгенәмени? Әйе. Янәдән сәламлибез. Без премьер вокал төркемен. Хәерле кичләр, егетләр. Исәнмесез, саумысыз? Всем здрасте. Приветствуем. Сез гомумән Эльмира белән кашан таныштыгыз? Нигә ул сезне бүген концертына чакырды икән? Мы знакомы уже, наверное, лет сколько?
10, наверное, больше. да, Мы наверное, на да. сцене постоянно вместе с ней как бы и выступаем, и вместе отдыхаем, и какие-то поездки большие, поэтому это наш друг уже очень давно. Но первый раз участвуем в ее сольном концерте, да. Ну да. Какие вот нинди хисләр кичерәсез әле менә аның концерты башланды, яңа гына Biz әлбәттә нык каушайбыз, чөнки аның өчен, чөнки ул беренче концерт Өфөлә. Шуңа без аңа уңышлар теләп калабыз һәм ышанабыз бүгін иң матур концертларның бере булыр дип. Лилия ханым, менә Эльмираны сәхнә артында да күзәтәбез, әйме концертларда күрешергә туры килә. Сәхнәдән дә күзәттек. Менә анардагы шушы хәтлек матур сыйфатлар, анарда ягымлылык, шибәрлек әлбәттә табигатьтән килгән бүләк, әйме кешелеклелек, шундый һәрбер бәләкәй генә мизгелгә дә игътибар белән ул шундый хәстәрәкләү хисләре белән карый белә. Бу бүтән матур сыйфатлар сезнең тәрбиянең нәтиҗәсеме? Бу сездән күчкән сыйфатлармы? Әти кешедәнме? Мин уйлыйм инде гаиләдән. Әнидән, әтидән, дәвәниләрдән, дәвәтиләрдән, әбиләрдән, бабайлардан, бөтенесеннән, карт әбиләрдән. Ул карт әби белән дә үсте Эльмира. Ул бөтен җирдән менә теге инҗе шикелле шулай итеп менә тизелгән инде. Менә шулай итеп бу дөньяга килгән, шундый сәләте булып, шулай итеп менә гаиләдә үсеп, олалар арасында булып, олаларны хөрмәтләп, шулай итеп шуннан килгәндер дип уйлыйм инде мин. Менә аны сезгә Аллаһ Тәгаләкәй шушы матур сыйфатлары белән әзерләп җибәргән дип әйтсәм ягыш булмасмы? Әллә инде булдымы авырлыклар аны тәрбияләүдә, холкының кайсыр ягын үзгәртергә тырышу мизгелләре бәлки булгандыр. Әллә ул менә шундый идеальный булып туды да, шулай үсте дә, һәм менә бүгенге көндә дә шулай. Идеальный бер кеше дә түгел инде ул. Ул бик шок кыз иде, бик шаян кыз иде. Бик ничек дип әйтим менә. Урыс телендә свобода татарча ничек була? Ирек ярата торган. Ирек ярата торган кыз иде. Менә ул ярамый дигән сүзне аңламый дип, аңа торга кирәк иде. Менә син шулай эшләсәң, я чирлисең, я бер беләгәләргә мөмкинлегең бар дисәм, ул менә шунда гына аңлыйдыр. Ярамый дигән сүз Эльмирага узмыйдыр. Аңа аңларга кирәк иде, нишләп ярамый. Бүгенге көндә менә әни белән кыз арасында нинди мөнәсәбәтләр сезнең? Без бик якын, Аллага шөкер. Эльмира мине бик хөрмәтли, бик саклый, бик рәхмәтле миңа, мин аңа рәхмәтле. Бик рәхмәт! Алкышлап, безнең тамашачыларыбыз да кабул итте. Әйе, дусларым, үзем дә шундый хайран калдым. Башкорт телендә җырлый башлады да Эльмира Кәлимуллина Хәмидебезнең квартет төркеме барлыкка килде. Һәм алар бергә матур итеп, шундый оста әйтеп, югары дәрәҗәдә, профессиональ дәрәҗәдә бу җырны башкаралар. Таныш түгел кеше сезнең каршыгызга килеп басты дәйме һәм шундый сорау бирде ди. Эльмира, үз үзеңне тасвирлап китәле дисәләр, әйме үзегезне менә ничек итеп сез ул кешегә берничә сүз белән генә аңлатырыгыз. Сез гомумән үзегезне тормышта нинди кеше итеп тасвирлыйсыз? О, әйбәт, сорау. Беренчедән мин бик ярдәмле кеше, бик рәхмәтле кеше. Мин яхшы кеше. Очень добрый, русча әйткәндә. Менә шуңа да карамастан, мин менә нинди максатны куйдым, менә шул максатка ирешергә тырышам. Менә Аллаһ Тәгалә биргән бөтен көчне мин менә максатыма, хыялыма салам. Мин бик дисциплинированный кеше. Мин бөтен нәрсәне оештырырга яратам. Һәм миңа калса, минем менә шундый сәләтем бар. Мин
жер буенча инде төрле жанрларда мин эшлим. Үзегезне тасвирлап киттегез. Мен әле ул беразын гына шутлады. Эльмираны инде мин шушы тагы да кабатлап китәм. Концертларда күрәм сәхнә артында бүтән аның үзе турында үзе әйткән сыйфатлары аңа хас, тагын бик күпләре тагы сер булып каладыр әйбәт. Уңган хуҗабикә дип тә уйлыйм мин сезне. Өлгер. Әлбәттә, мин вообще ашарга, пешерергә бик яратам һәм минем талантым бар аңа. Менә карт әбием дә, дәвәнием дә миңа ничек бәлешне пешерергә дип, ничек бәлешне пешерергә өйрәттеләр. Бөтен менә безнең татар халкы булган ашларын мин пешерә беләм. Уңган хуҗабикә, өлгер әни. Искиткеч хатын, искиткеч әни. Туктатыгыз мине. Эльмиру через 10 лет какой вы видите на сцене? Это, конечно же, более чем федеральный уровень. Это что-то такое суперглобальное. Я вижу картинки, я вижу все это прекрасно, все в деталях. И, собственно, для чего я здесь нахожусь, да, я тоже свою лепту вношу. Да, я отвечаю за визуал в данный момент, я все хореографические постановки, какие-то режиссерские идеи и прочее. Все это на мне, да, то есть какая-то география по сцене условно. Вот. У нас потрясающие музыканты, в целом у нас потрясающая музыка, потрясающий продукт. И продукт, и музыка, это все единое целое, обязательно, конечно. Благодарим вас за ваши такие очень такие креативные, в то же время очень мудрые ответы, комментарии. Ну что ж, дорогие друзья, без инде давам итәбез дуслар, әле тагы да матур мизгелләр сезне алда көтеп тора. Евгений Эльмира Калимуллинаның хәләл җифете булды. Мөнәсәбәт китегез әле Эльмир, кайчан һәм нинди шартларда сезнең Эльмира белән элемтәләрегез барлыкка килде? Кайчан аралаша башладыгыз? Без Эльмира белән бергә консерваториядә укыдык. Һәм консерваторияны тәмамлаган вакытта минем шундый зур проект иде, мюзикл Алтын казан дигән проект. Һәм шул проектта күп артистлар катнашты, һәм шуларның арасында Эльмира иде. Һәм инде консерваторияны тәмамлагач, ничектер ул проект узса да, без Эльмира белән дәвам иттек. Шундый иҗади дуслыгыбызны. Аның тормышында голос проекты барлыкка килде һәм инде ул үзен шундый артист итеп сизә башлады һәм бер җыр, икенче җыр һәм менә шулай ничектер безнең дуслык ныгая бара һәм менә һаман да без бергә иҗат итәбез, җырлар язабыз. Сез көйләр язасыз, димәк аның сүзләрне менә Эльмир ничек итеп сөйлисез сез? Һәм ничек сез тоясыз менә концерт барышында да шундый сүзләр яңгырады. Ничек итеп тоясыз менә бу җыр Эльмирныкы икәнлеген? Беләсезме, моны сүз белән дә аңлатып булмас дип уйлыйм, чөнки монда ниндидер интуиция кирәк. Беренчедән, гомумән әйтәсем килә, Эльмира экспериментларга бик ачык кеше. Ул менә ниндидер экспериментлардан куркмый, ул ниндидер шундый авыр темалар булса да җырларда яисә җырның көе дә, музыкасы да шундый җитди булса, ул темалардан куркмый. Ул шуңа күрә аның белән бик җайлы эшләргә һәм шул вакытта ул миңа бик катышана. Мин беләм, менә бу җыр аңа туры килә икән, димәк ул туры килә һәм әлбәттә ул аны үз ягыннан күпме булдырала ул аны эшли һәм менә чынлап та җыр яши башлый. Син һәм мин һәм син, мин һәм сез туган тел телеканалының сер типкә тапшыруын тамашачылары. Һәрвакыт сезгә чын күңелдән Роза Хәйруллина иң шәп концертлардан, иң эксклюзив кадрларны, татлы әңгәмәләрне бүләк итәргә әзер дусларым. Шуңа күрә рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Инде Эльмира Калимуллинаның концерты шундый да матур дуэт белән дәвам итә. Айдар Галимов, Эльмира Калимуллина, син һәм мин. Devam итә
Башкортстан һәм Татарстан Республикасының халык артисты Галимов Айдар Гани улы шундый матур җырларын бүләк итте. Алар гына түгел әле. Сер түгел, әмма дә ләкин билгеле дуэтларын да башкарды Эмилия Калимуллина белән. Гомумән, Айдар абый, кашаннан, ничә ел элек башланды сезнең Эльмира белән матур иҗади элемтәләр? Танышу мизгелләрен искә алып китик әле. Танышу мизгелләре татар җырында булды. Ничәнче татар җыры икән хәтерләмим. Гримерка килеп кергән идем, Эльмира шундый итеп, Айдар абый, исәнмесез, мин Эльмира Калимуллина дип әйтеп куйды. Ул кичкенә генә шундый әйтәм, Эльмира, мин сине зур итеп күргән идем, беренче каналдан дип әйттем шул вакытта. Ул шундый итеп, соңнан инде без әйтәм, мине Айдар абый дип зур әйтмә инде Эльмира. Мин бит коллега, әйдә, шулай Айдар Эльмира дип шулай киттек. Шуннан инде якыннан без аның белән Яңа Йолдыз проектында жюрида булдык, жюри составында. Бик матур итеп эшләдек, бер-беребезгә киңәшләшеп, теләктәшлек белдереп, шундый терәк булып эшләдек. Шунда мин Эльмираны кеше буларак, теге иҗат кешесе генә түгел, теге шәхсән кеше буларак ничектер ягын иттем. Дуэт яздыруга килгән. Дуэт. Аның тарихы да бардыр бәлки. Дуэтның тарихы шулай инде. Без аны шул татар җырында инде уйлар килгән иде. Шул уйны мин әйтеп куйдык без бер-беребезгә. Шуннан менә бу Яңа Йолдыз очрашуда бит юкка гына түгел. Шул очрашуда инде без аны тагындан итеп куйдык. Теге шул теманы дәвам иттек дигәндәй. Шуннан эзләндек. Без берничә bir 6-7 җырнан сайлап карадык әле. Шуннан соң менә бу җыр икебезгә дә хуш килде дә, шуннан эшләдек һәм аның бит җырның да вакыты була. Нәкъ минем юбилейга килеп, премьерасын минем 55 яшьлек юбилейда башкардык. Шунысы да минем өчен бик күңелгә якын. Эльмирага рәхмәт. Һәм бүген Уфада аның беренче килүе, юкка гына ак карлар яумады бүген. Юкка гына матур итеп Эльмираны каршы алдык. Беренчесе соңгысы булмасын. Бик тырыш кеше Эльмира. Бик основательный кеше. Шуңа нигезле шундый ныклы, көчле, рухлы һәм талантлы. Талантлар күп. Ә менә шул талантны тырышып алга алып баручылар аз кызганычка каршы. Шул алар бар. Шуларның берсе Эльмира Калимуллина. Эльмирочка потрясающая артистка. Для меня огромная честь выступать с ней на одной сцене. Мне было очень приятно, когда она пригласила меня в проект поучаствовать в качестве саксофониста. Я считаю ее звездой номер 1, но как минимум в Татарстане точно. Что еще могу добавить? Честь и хвала этой девушке. Эльмира шикарная, как всегда, мы в восторге. Ну что, разные стили музыкальные затронуты, это было очень приятно. Эльмир Низамов, даже рояль был на концерте. То, что приехал, первый раз посетил Эльмир Низамов, это уже большая роскошь для нас, для уфимского зрителя. Нам было очень приятно. Какие еще танцы, великолепная постановка танцев. Танцы были разные, премьер-вокал, Руслан Сайфудинов, Айгиз Ханов, Айдар Галимов. Спасибо большое, что подарили нам такой великолепный праздник. Спасибо. Без шухатли даже не ожидали, что настолько будет приятно и хорошо. Очень понравилось. Мындай концерттали без бик сирәк булганыбыз бар. Мен первый раз Эльмира Калимуллина просто телевизордан гына күргән идем. Әле бүген күргәч шок каттым. Шул хәтлек разный репертуардан җырлый, татарча да, рок та җырлады. Шул хәтлек оперный даже голос белән җырлады. Шул хәтлек искиткән. Бик матур булды, рәхмәт. Әфәрин Эльмира, әфәрин синең командаңа. Татарстан Республикасының атказанган артисты. Голос проектының финалисты безнең горурлыгыбыз Эльмира Калимуллина концерты шундый да шәп булды. Андагы профессионал, югары дәрәҗәле җырлар, башкарылыш, сәләт, талант, бетмәс-төгәнмәс шибәрлек, матурлык, күңел ягымлылыгы һәм яктылыгы булар барысы да монда булды, дуслар.
түрлі жанрдағы жырларның ескерткіш жоғары дәрежеде башқарылуы хайран қалдырды әрбір тамашашының көңілін. Шушы матур мезгілдерде достарым, мен де осы қайырыны сізді білән сау болашам. Келесі атналарда күтіп қалам сізді өзімнің тапшыруында. Сіздер етіп кіні әр вақыт сіздің үшін ішлі. Сау сәлемет болыңыз. Емен матур тұрмышлар, қәммәгізге де.